Сәлам, дуслар! Сәлем! Бүген нәрсә ясавыбызны белер өчен сезгә минем табышмакка җавап табырга кирәк. Җәен сыры, кышын ак, аңа шулай яхшырак. Беләм, дусларым. Сез бу табышмакны бик җиңел чишеп тә куйдыгыз. Дөрес, ул йомшак куянкай. Һәм бүген без бу аппак куянны салфеткалар ярдәмендә ясап күрсәтербез. Бу рәсемне ясар өчен безгә ак төстәге салфеткалар, кара һәм кызыл төстәге төсле кагаз, фломастер, кайчы, җилем карандаш һәм төсле катыргы кирәк булачак. Катыргыны без ике яклы скотч ярдәмендә өстәлгә беркетеп куйдык. Иң элек рәсемнең контурын ясыйбыз. Балалар, сез үзегезгә ошаган куянны ясый аласыз. Дуслар, хәзер инде куянны буйыйбыз. Салфетканы алабыз. Аны вак кисәкләргә йыртабыз. Һәм бармакларыбыз арасында бетереп, менә шундый матур ак түгәрәкләр ясыйбыз. Мондый түгәрәкләр безгә бик күп кирәк булачак. Аларны ясый, куян турында видео карап алыйк. Куянны куркак диләр. Чынлыкта ул куркак түгел, бик сакчыл. Бу аңлашыла да. Йырткычларга каршы торырга аның очлы тырнаклары юк. Тешләре дә үткен түгел. Шуңа күрә аңа тиз чаба торган тәпиләр кирәк. Шулай да, качып кытыла алмаса, куян бер дә куркып тормый. Хәленнән килгәнчә сугыша икән. Үзен тута алган аучыга куян көчле арт тәпиләре белән тибәргә һәм хәтта тешләп алырга да мөмкин. Инде куянга бөркет кебек йырткыч кош һөҗүм итсә, ул аркасына ятып кошның түшен тырный икән. Җәен сыры, кышын ак, аңа шулай яхшырак, диләр куян турында. Чыннан да, көз башында куян тунын алыштыра башлый. Тунындагы сыры йоннар әкренләп куела. Алар урынына яңа аппак йоннар үсеп чыга. Бу 2 ай дәвам итә. Җиргә кар төшкәндә, куян да кар кебек аппак тун кия. Бу аңа дошманнарыннан качарга ярдәм итә. Куян кыш көне кар астыннан үсемлек тамырлары, бозланган җиләкләр, кипкән ширәм таба, агач ботакларын кимерә. Менә шундый акыллы икән ул йомшак куян. Дуслар, сез видео караган арада без Әлфия апа белән салфеткалардан шундый түгәрәкләр ясап куйдык. Хәзер инде куяныбызга аларны ябыштыра башлыйбыз. Моның өчен келәм карандаш алабыз. Һәм куянның кылакларына сылыйбыз. Аннары түгәрәкләрне җилем сыланган урыннарга куябыз һәм өсләренә әз генә басып та чыгабыз. Хәзер инде куянның баш өлешенә җилем сылыйбыз. Һәм аңа да кагаз, түгәрәкләр ябыштырабыз. Әлфия апа кагазларны контур буенча урнаштыра. Кагаздан ясалган түгәрәкләрне бер-берсенә якын итеп, тыгыз итеп урнаштырырга тырышабыз. Булай итсәк, безнең куяныбыз матур һәм йомшак булачак. Дуслар, сез әз генә арып та киткәнсездер. Әйдәгез салаватикларның куяннар җырын тыңлап китик. Менә шулай
әзрәк ял итеп җырлап биеп алдыгызмы, дусларым? Хәзер дәвам итәбез. Безгә куянның күзләрен һәм борынын ясарга кирәк. Моның өчен без кара төстәге төсле кәгазьне алабыз. Һәм аннан түгәрәк кисәбез. Кара төстәге түгәрәкне җилем ярдәмендә куянга беркетәбез. Куянның күзе барлыкка килде. Хәзер инде кызыл төстәге төсле кәгазьне алабыз. Һәм аннан куянга борын ясыйбыз. Аны да җилем белән сылап беркетеп куябыз. Менә шундый матур рәсем килеп чыкты. Бу рәсемнең сере кәгазь кисәкләренең төсле кәгазь өстеннән күтәрелеп, күренеп торуында. Шуңа күрә куяныбыз бигрәк матур һәм йомшак булды. Мондый техникада башка рәсемнәрне дә ясарга мөмкин.